Язмыш тапшыруы эфирга инде менә 6-нчы ел рәттән чыга. Шушы дәвр эчендә мөгаен бүгенге тапшыру бердән-бер үзенчәлекле һәм башкалардан аермалы программа булачак. Чөнки бүген бездә бер генә кунак түгел, катнашучылар күп булыр. Димәк, бүгенге тапшыруыбызны безнең коллегабыз, әле күптән түгел генә безнең арадан киткән Татарстан Республикасының атказанган матбугат һәм массакүләм коммуникациялар хезмәткәре. 37 ел гомерен телевидениегә багышлаган. Бик күп, бихисап тапшыруларны эфирга чыгарган. Һәм инде бик шактый гына алпат шәхесләр белән аралашкан безнең коллегабыз Әлфирә Мәхдиевага багышлана. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Инде әйтеп узганымча, бүгенге тапшыру безнең үзенчәлекле тапшыру безнең коллегабыз Әлфирә Мәхдиевага багышлыйбыз. Һәм инде Әлфирә турында матур итеп сөйләүче, аны искә алучылар бихисап. Шуңа күрә без бер генә кеше белән, бер генә кунак белән шикләнә алмадык. Студиябызда кунакта безнең булачак Әлфирә Мәхдиеваның кызы Гүзәл. Гүзәл, исәнме? Сине күрүебезгә бик шатбыз. Һәм шушындый сәбәп белән очрашуыбыз әлбәттә бик күңелсез, ләкин без бу тапшыруны эшләмичә булдыра алмадык. Чөнки Әлфирә турында сөйләргә кирәк. Аның турында тамашачы белергә тиеш. Һәм инде шулай ук тапшыру барышында аның коллегалары, якын кешеләренең дә сез хатирәләрен ишетерсез, күрерсез. Димәк, Гүзәл, мин хәзер ничек итеп сүз башларга да белмим, нинди генә сүз әйтсәм дә мин синең яранга кагылачакмын. Шуңа күрә син мине дөрес итеп аңла. Менә безнең өчен Әлфирә коллега, дуста, иптәш, һәр вакытта да үзенең шундый шаян сүзләре белән, зирәк фикерләре белән мин аны энциклопедия дип тә әйтәдерим. Чөнки нинди дә булса кеше турында мәгълүмат кирәк икән, телефон номеры кирәк икән, мин иң беренче Әлфирә. Ул бөтен кеше турында да белә, бөтен кеше турында да төгәл информация бирә аладыр идем. Һәм ул сиңа икенче төрле кеше, ул сиңа әни, ул сиңа якын кеше. Әлбәттә, бөтен кеше дә әнисе турында сөйләгәндә ул аны инде матур яктан итеп сөйли. Ләкин Әлфирә Мәхдиева дип әйтү белән, менә синең күз алдыңа, менә синең күңелеңә иң беренче килгән уй. Иң беренче килгән уй ул әни минем өчен терәк иде. Терәк, таяныч. Таяныч иде, ие. Без аның белән бик якын идек. Ул миңа менә әни буларак дус кызым кебек иде. Әйе, менә сез гел ахирәтләр кебек идегез, әйме? Без бер-беребезнең серләребез белән бүлешә идек. Гел бөтен эшне бергә эшли торган идек. Ул үзенең киңәшләрен безгә бирә торган иде. Ул безне менә гомер буе энем белән әйдәп баручы, юл күрсәтүче иде. Гел янәшә дә иде. Менә хәзер иде сүзен минем кулланасым да килми, чөнки ул менә кинәт кенә съемкадан кайтып керер кебек. Каядыр менә китеп барган гына кебек, кайсыдыр районга дип әйтәм. Командировкага. Чөнки ул гел хәрәкәттә иде. Без аның кая булганын күзәтеп бетерергә дә өлгерми идек хәтта ки. Чөнки шалтыратасың, ие мин студияда дип әйтә, ие мин идә иде. Бер карыйсың, ул азнакайда булырга мөмкин, бер карыйсың, мин әле Арчада. Шуның өчен ничек дип әйтим, без әле моны кабул итә алмыйбыз. Гаиләдәгеләр әйтәм бит, менә кинәт кенә кайтып килер кебек. Менә балачагыңа әйләнеп кайтыйк әле, балачак. Менә син балачагыңда әниеңне ничек хәтерлисең? Беренчедән минем күз алдына нигәдер телестудия килеп баса, чөнки без 2нче гимназиядә укыган идек энем белән. Без укыйбыз, укыгач телестудияга керә торган идек, әнинең анда съемкалары иде, анарысын я бергәләп, я ул безне хезмәттәшләре белән утыртып җибәрә иде ул вакытлы автобусга. Без сәгать 6-да өйгә кайта торган идек инде аннан. Без әни белән гел кибетләрдә бергә йөрергә ярата идек. Ул бит менә гомер буе матур киенергә яратты. Шуңа күрә аның бөтен сәүдә үзәгендә танышлары бар иде. Аңа менә гел ташламалар ясыйлар, хәбәр итеп торалар, бездә яңа коллекция, килегез дип. Һәм ул менә шушы образларны табайды үзенә, берсен бер шәһәрнең башында, икенчесен икенче башында.
һәм шушылай итеп үзенә киемнәр ала торган иде. Әйе, минем дә күз алдымда әле дә аның кара зәңгәр дип әйтик инде, шундый итәк белән кофта, ак эшләпәдән һәм ак ботинкадан менә һаман күз алдымда. Без бик күп тапшыруларны бергә эшләдек. Менә Наиля Нургалиевна Сабитова, Әлфирә Магдеева, менә без өчебез инде һәм Нәкил шушылай матур булып, аның бер вакытта, һәр вакытта кып-кызыл помада. Әйе. Ул помадасыз йөргән чагын бер дә хәтерләмим мин аның. Шанель помадасы, мин аны номерына туры китереп, 540 номеры ялгышмасам гел шуны сайлап ала торган идем. Менә шулай итеп ул безне дә тәрбияләп киендерде. Мин хәтерлим 97нче ел, мин 1нче класска, менә 2нче гимназиягә барган идем. Әни үзенә шушы ак эшләпәне тектергән иде. Миңа элек новинка кибете бар иде. Бик кыйбатлы крокодили кожадан ботинка алган иде, ак эшләпә һәм кызыл минем пәлтә иде. Ул эксклюзивы кешедә булмаган, аңа хезмәттәшләре гел әйтәләр иде. Әлфирә, син нигә шундый күп акча сарыф итәсең балаларга? Ул әйтә иде, юк, мин менә кичкенә чактан балаларга ничек дип әйтим, вкус булсын дип инде, гел стильле киенделәр, алар үскәч тә шушылай сайлап алдылар дип, шулай итеп киендерде. Әйе, шундый тәрбия бирде. Аннары менә ул үстергәндә үк бер кеше сүз әйтсә, ул әйтә торган, син нишәп минем балаларга андый сүзләр әйтәсең? Мин шәхес үстерәм дип, ул безне шулай үстерде. Мин кичкенә чакта әле хәтерлим, бөтен кешедән сорый идем. Кем соң ул шәхес дип, нәрсә соң ул дип, аны тотып карарга буламы дип, инде кем үстерә дип, нәрсә дип, шундый сораулар гел бирә торган идем. Әлфирә үзе дә шәхес иде ул. Үзе дә шәхес. Менә син әйтмәште, иде дигән сүзне әйткән саен ничектер ялгыш әйттем бугай дигән уй килә башка. Һәм кичкенәдән сез мөгаен шулай ук гыйлемгә дә тартылып үскәнсездер. Менә ул бит күп укый, күп беләдер иде. Ул менә ул өйдә чагында ул тотып китаплар белән утырадыр иде. Менә каян беләдер ул шул хәтлек? Безнең гаиләдә әни дә, әти дә журналист булгач, бездә бик күп китаплар. Ул Мөхәммәд абыйның бөтен томлыклары, Толстойның бөтен томлыклары бездә идә гел библиотека сыман иде инде. Бик күп укыйлар әни дә, әти дә. Әни сценарийлар язганда, ниндидер фикер алышканда, киңәшләшкәндә гел әтидән сорый торган иде инде. Әти үзе язганда әнигә укырга бирә. Бездә ничек дип әйтим, стандарт гаилә түгел иде. Башка кешеләрнең теге хәерле иртәсе, ул теге баналь төшкә аш ашау булса, бездә гел дискуссия иде. Чөнки алар, син нишәп статьяңда менә булай итеп яздың дип инде. Яисә әти әнигә инде анда үзенең фикерләрен җиткерә. Син нишәп менә моны булай итеп яздың? Алай язарга тиеш түгел. Менә шушындый сүз кирәк янда. Аларның менә шушындый дискуссия бара торган, без Булат белән гел килешә идек инде. Шул без әни белән ярыша китап укый торган. Ул миннән тартып ала. Тукта, мин укыйм әле, мин тизрәк укыйм сиңа караганда дип инде. Ул укый иде. Ул теге ияләнгән тиз генә, ә мин теге миңа менә бөтен хис-тойгыларны тоеп, үзем аша уздырып, миңа менә шулай укырга кирәк иде. Әни ул ияләнгән, тиз генә ала да укый да миңа бирә торган инде. Ул әдәбият сөюче кеше иде, китап сөюче кеше иде. Съемка вакытында да аны берәр китапханәләрдә еш кына төшерәдер бит инде без. Берәр китапка юлыкса инде үзен кызыксындырып җибәрсә, ул шул китапка кирип китәдер инде. Утырып каладыр ул, без анда съемканы дәвам итәбез. Әлфирә апа инде ул китап укыйдыр, без клипта куядыр. Әлфирә апага кагылмагыз, ул китапка кирип китте дип. Ул үзе менә гомер буе менә гел эштә иде. Эштә эшли, идә эшли, менә шигә бәйли, ашарга пешерә. Һәм ул безне дә менә шуңа өйрәтте. Ул миңа әйтә торган, тор әйдә тизрәк, кайнаналар ялкау киленнәрне яратмыйлар алар дип инде. Моны пешергә өйрән, тегене өйрән, монысын эшлә, тегесен эшлә дип инде. Шулай итеп көлдертә торган иде. Әйе, менә бу кул эшләмәләр булар барысы да Әлфирәнең кулы белән эшләнгән. Әйе, ул менә миңа дип крючок белән бәйләгән булып чыга инде, шушы күлмәкне бәйләгән иде, менә бу сиреневыйны бәйләгән иде, шушындый түбәтәйләр ул бәйли торган иде, крючок белән бу бөтенесе. Һәм шушындый беретка ул теге әтикле инде яһүдләр өчен
җиде почмаклы йолдыз дип инде бик матур бизәге. Ул үзе авыл кызы булгач, әти бит инде безнең шәһәрнеке әйтә торган булган. Син менә авыл кызы, бәйли дә белмисең дигән. Әни әтигә үч итеп, кофта бәйләгән булган. Һәм менә шуннан китеп барган инде. Крючок белән дә, спицалар белән дә бәйли торган, шигә торган инде. Бөтенесе кулдан булат килеп чыга торган. Менә аның игътибар итсәгез, бер күзәнәге, бер ние бөтенесе туры китереп, бер җибе чыгып тормый. Кеше күргәч гаҗәпләнә иде. Ничек Әлфирә син буларны бәйлисең дип. Ул менә шулар белән тынычлана торган, эштән кайткач та гел үзенә күрә бер ял дигән. Менә син әйтеп үттең, әти син бит авыл кызы дип әйтәдер иде, әйме? Авыл кызы дигәннән кайда туып үскән Әлфирә? Безнең әни Әнә районының Ташишма авылы дигән авылдан, ул бик матур авыл. Безнең бөтен балачак Булат белән шушы авылда узды. Каникул килеп җитүгә без кайтаруларын сорый торган идек әни белән әтинең. 1 сентябрь килеп җитәрәк кенә шәһәргә килә торган идек инде. Бик ярата идек. Ул үзе дә бик яратадыр бит авылны. Бик ярата иде. Менә аның хыялы пенсиягә чыгып, лаеклы ялга инде итезеп, шунда инде оныкларыбызны карарбыз дип, бөтен туганнарын шунда күчермәкче ул анда иләр дә белешеп йөри инде. Шунда планнары, тавыклар асрап, акча карарга яратадыр иде. Бик ярата иде ул авылны. Дөнья матур, дөнья киң. Ничә бала алар Әлфирәләр гаиләдә? Әниләр алар 5 бала, 3 малай, 2 кыз. Әни 4нче кыз булып чыга инде, 5нчесе сеңлесе Фәридә. Мин әйтәләр инде шушы Фәридәгә шаган диләр, чөнки ул хукук саклау органнарында эшләгән иде, ул безнең катырак дип әйтимме соң бераз. Кырысрак и бөтен кеше әйтә инде син күбрәк Фәридәгә шаган диләр инде характер буенча. Аның балалары юк, ул безне үз балалары кебек үстерде. Безнең өчен тырышты гомер буе. Фәридә апага без бик зур рәхмәтле, чөнки ул безне балачактан ук инде авылларга алып кайтып йөрде, бик нык булышты һәм бүгенге көндә дә безнең икенче әни кебек инде. Әйтәм, Әлфирәне гел хәтерлим, Фәридә дип ишәйтәдер, сеңлем дип әйтәдер инде. Без апайым Әлфирә белән бик дус, бик тату яшәдек. Ул минем киңәшчем дә, сердәшчем дә, дус кызым да кебек иде. Ул безгә Теләчегә кайтып урманнарда йөрергә, җиләк-җимеш җыярга, гөмбәләр җыярга бик яратты. Без аның белән төрле вареньялар кайната идек, помидор кыярлар тозлый идек, төрле тәмләткечләр ясый идек. Соңгы вакытларда мин гел апам белән гел бергә булдым. Ул миңа үзенең үгет нәсихәтләрен, киңәшләрен биреп, алдагы тормышта да тормыш авырлыкларына бирешмичә матур итеп яшәргә индеп калдырды. Апайым юмор хисенә бик бай иде. Шул ук вакытта ул тел байлыгы да бик югары иде. Мәҗлесләрдә, туйларда, бәйрәмнәрдә бергә туры килсәк, туганнарыбыз безгә гел әйтә, сез икегез бергә булсагыз, тамада да кирәкми дип. Ул үзенчә шаяртып мине Садыр Җиһанова дип җырлый. Менә әле дә апам Садыр Җиһанова кайттым мин дип ишектән килеп керер шикелле. Эфирдә язмыш тапшыруы. Бүген бездә кунакта Әлфирә Мәгдиеваның кызы Гүзәл. Әлфирәне искә алып, аның балачагы турында сөйләшеп утырабыз, туган ягы турында. Әни шушы авылда үсеп инде, мәктәптә укып, әтнәгә йөргәннәр алар авылдан укып, зурак классларны инде. Шуннан соң ул мәктәпне бетереп, театральный училище булгандыр инде ул вакытта. Шунда укырга кермәкче булган. Казанга килә. Казанда. Әмма дә ләкин аны анда алмыйлар. Комиссияда Рабит Батулла була. Синең сөйләм телеңдә ниндидер акцент бар дип әйтә ул аңа. Аны кире борып җибәрәләр. Һәм әнинең авылдашы Халиса апа ул вакытта телевидениедә эшләгән иде. Әнине шушы телевидениегә эшкә алып килә. 19 яшеннән ул анда хезмәт куя башлый. Миндә булган менә мәгълүматларга караганда, шулай ук шушы язмыш тапшыруының режиссеры Найла Нургалиевна Сабитова ул вакытта яңалыклар тапшыруының режиссеры була һәм инде Әлфирә аңа ярдәмче булып шушы хәбәрләр тапшыруына тәгаенләнә. Һәм менә шушы гомер, 37 ел гомер,
шул хәтлек күп тапшырулар эшләнгән. Әле минем чордагына дип әйтгәндә, мин 20 еллап телевидениедә эшләгән чордагына дистәләгән тапшыру, дистәләгән. Ул булсынмы мәдәният дөньясында, ул булсынмы Берегез мәйдан, ул булсынмы җырлыйк әле. Аннары әле бергә эшләгән тапшыру. Ул концертлар иксез-чиксез. Җомга көн кич белән татар моңа. Ул бит әле режиссер ярдәмчесе генә түгел, ул сценарий язганда да ярдәм итә. Ул монтаж вакытында да материаллар белән. Менә микрофон каптырырга кирәкме? Звукорежиссерларны барларга, операторлар, менә бөтен оештыру эшенә ул бердә тарсын мидри. Бу минем эшем түгел, минем эшем менә шушы гына дип әйтмидри ул. Коллективта шундый кешеләр була, алар менә үзләренең барлыклары белән менә шундый атмосфера тудыралар. Хәтта алар бер нәрсә эшләмичә тик кенә йөрсәләр дә, ничектер менә шундый җылы, ышаныч, шундый мөхит барлыгы килә. Менә Әлфира ханым ул шундый кешеләрнең берсе иде телевидениедә. Ул чын мәгънәсендә шушы экран өчен яратылган кеше булгандыр дип әйтәсем килә. Өмер буе шушы телевидениедә эшләп, ул гади ассистенттан чын мәгънәсендә редактор дәрәҗәсенә күтәрелгән хезмәттәшебез иде. Ул бернинди эштән дә чирканып тормады. Редактормы ул, аңа вакытында администратор булып та эшләргә туры килде, ассистент булып та, ягъни берсендә дә бу инде минем дәрәҗәмә туры килми дигән сүзе булмады. Эш аннан куркып торды. Һәм ул һәр вакытта менә экранда алып баручы ничек әзерләнеп, ясанып, бизәнеп, әйтмешли эштәлек ягыннан баеп чыкса, ул менә телевидениедә көн сайын эштә шундый халәттә булды. Һәр вакыт инәсеннән җибенә кадәр матур итеп, тиешле итеп киенгән, һәр вакытта матур итеп исәнләшә, сөйләшә. Шуның белән ул менә коллективның бер җибе, ул шушы халәте белән, шушы мөнәсәбәте белән үзенең редакциясында һәм гомумән телевидениедә менә шундый дустана, иҗади мөхит тудыручы зат иде. Әлфирәбез чын мәгънәсендә профессионал иде. Чөнки хәзер дә менә тапшырулар яздырган вакытта архив материаллары кирәкме, әллә инде ниндидер сүзнең дөрестлеген тикшереп алырга кирәкме, кул һаман телефонга үрелә һәм Әлфирәнең номерын җыясы килә. Аның шул дәрәҗәдә татар телен белүе, аны һәр кадрны, һәр сүзне, һәр җөмләсен телевизион яктан уйлап эшләве, ул гаҗәеп әйбер. Әни бит ул бик җайлы кеше. Шуңа күрә бөтен кеше аның белән эшлисе килде, чөнки бер эштән дә ул тартынып тормый иде. Фильм төшергәндә дә ул бөтен нәрсәне таба торган иде, бөтен кеше белән сөйләшә торган иде. Бөтен кеше аңа булыша торган, аңа тартылып тора. Республиканың кайсы гына районына барма, син бөтен җирдә әнинең танышларын очратасың. Ул гел менә шулай иде. Ул бит әле җыр телле иде Әлфирә бит. Менә шундый кызыкшан итеп сөйләшәдер иде ул. Менә мин рәхәт, мен гел әлдә исемдәйме? Шундый кызык итеп. Мин сөйлим, камерага сөйлим. Менә шундый хәтирә тапшыру. Без нинди тапшыру яздык микәнне хәтерләмим дә инде. Мин сөйлим дә берне кышыта торам да берне кашыйм, торам да берне кашыйм. Тапшыру беткәч нәлеп әйтә инде. Син нәрсә булды сиңа бүген ди? Туктаусыз ди инде. Менә әйтәм, әллә нәрсә әйтәм, берне кышыта димен инде. Әйтәм, может акча керәдер дим, шәһәрбәткә Әлфирә. Юнып йөрергә кирәк, шушка берне шундый. Менә шушы сүз инде. Мин менә ул аңа әйткәнгә, менә ул бит инде ничә бер 17-18 ел элек язылган, эшләнгән тапшырулар менә булар, әйме? Мин әле дә булса бераз әйтә икән, берне кышыта дим. Нәхр Әлфираның сүзе гел исемә төшә. Юнып йөрергә кирәк дигән. Бик кызык сөйләшә. Нәрсә әйтсәң дә ул менә һәр вакытта да җайлап кына шундый уенга барып куядыр иде. Башка кешеләр безне язабыз, әйме? Әлфира апайыбыз
Нәфәстігінден егіріп кірі кібік еме. Қызыл сумкасын тотып, Зафира. Қызыл сумкасын мотор етіп. Бейік үкше білен мотор еттіріп. Әйдегіз, кірігіз деп бітін кішін мотор етіп күні қаршы алыр еді. Һәр вакытта да авыл жанлы, һәр вакытта да татар жанлы, милли жанлы булды бит инде. Һәм татар теле, татар милләте дип яшәде. Һәр вакытта да һәм үзенең фамилиясе Мәхдиева фамилиясына гомер буе тугры калды. Гел шаян булыр иде, гел шок булыр иде. Һәм ул Рафил ике баласын да, кызын да, улын да алар чип-чиста татар телендә генә сөйләшәләр. Татар рухында һәм икенче гимназиядә белем алды. Шуны хәдәр татар жанлы итеп үстергә тырышты ул икесен. Һәм тапшыруны да гел шушы татар жанлы булсын дип тырышты. Без инде ул сукмактан барабыз, Аллага шөкер. Гел шаярып, уенын чынын бергә кушып әйтер иде. Азактан әйдә кызлар, җегетләр фотога төшәбез, ян белән басабыз. Ян белән басканда матур буласыз, матур чыгасыз дип әйтер иде. Төшерәләр безне кызлар, ян белән басыйк. Мен жыр тіліне шаққата дремейтем, қоян ойлап бітіресіңіз ең бұл сөзлерін деп айтайдым. Ол бір кішіге де қаты бәрілмей ешінке Замира. Ол тігі жайлап, қана айтай. Міне мен отделда ішлегенде, ол мен айта тұрғаны қызым бір қашанда бір кішіге де бәрілме. Шынки кім біле сеңа келешекті, аның білен ненде ситуацияға әлегуің бола шақ, нешік ұшыраша шақсың шуңа көре, ол да әдем баласы кішілеріне рәнжетме деп айта тұрған еді. Әлфире, ол шындай кіші, мен телевидениеда, студияда хатırlamayım, шыннан да кім білен де болса тауыш шығарып ергенін, өпкелешіп, сөйлешмеші ергенін хатırlamayım. Телевидениеда бітінде ол андай жаты кішілер, оларның хылықлары түрліше, эмоциональ болалар. Ол әр вақытта да шыннан да бітін кішілер ортақ тіл табадыр, бітін кішілер жайлап келеп. Аның достары да көп болғандыр. Менә шушы достар хәзер бигрәк тә юксынадыр дип уйлыйм мин аны. Замира, менә беләсеңме, шуннан да әнинең бөтен танышларын, дусларын алсаң, бөтен кешеләр дә, алар шундый кешеләр, менә аларга 100% таянырга була. Менә алар бөтенесе шундый, менә сайлап алынган кешеләр, нинди генә мөрәҗәгать белән син аларга килмәсәң, алар сине кире какмыйлар, гел ярдәм итәләр. Менә аның дусларынан инде менә шул Фидания апа инде безнең иң якын дустыбыз, анарасын Гүзәл апа, Найля апа Сабитов белән бик дуслары иде инде алар. Шул анарасын аның менә классташ кызлары Венера апа белән Гөлнур апа ничә еллар инде без алар белән аралашып яшибез. Безнең дуслыгыбыз ихлас булды. Кайбер кешеләр шундый дуслык буламыни дип сокланып, көнләшеп тә карый торганнар иде. Сабыр, үтә дә шаян, телгә оста, акыллы, йомшак, күңелле, тырыш, бик тә ярдәмче, шигъри җанлы, хисле бер бәндә иде ул. Әлфирә яраттыра, үзенә гашыйк иттерә торган бер кеше иде. Кайнанасы Нәгыймә апа аңа гел яратып, бәгъруш дип дәшә торган иде. Аннан Нәгыймә апа мәрхүмәнең бу сүзләре миңа калды. Көн саен телефонымны алып, бәгъруш хәлләр ничек синең дип бер хәбәр булса да җибәрми калмый торган идем. Бәгъруш, тыныч йокла, безнең дугабыз сиңа барып ирешсен иде. Biz Әлфия апай белән студент елларында таныштык. 25 ел дус булып аралашып яшәдек. Ул минем өчен апам да, сердәшем дә, дустым да иде. Күңелемдә үзе турында яхшы хатирәләр генә калдырып китте. Әлфия апай белән булган истәлекләрне барлап та, сөйләп тә бетереп булмас иде. Ул җиләккә йөрүләр дисеңме, таңга кадәр көлешеп, серләшеп ятулар дисеңме. Әгәр дә кунак табыны җыя башласам, гүзәл савыт сабагны булса да юып торырмын дип хәзер килеп җитәргә. Соңгы араларда без бигрәктән нык аралаштык, бергә кайнаштык. Чөнки ноябрь аенда Хәситә мюзиклның күпмедер өлешен безнең йортта төшерделәр. Бу инде безнең ничә тәүлек буенча Әлфия апа белән бергә булуның сәбәпчесе булган бит. Соңгы күрешүбез минем юбилей кичәсендә булды. Гадәттәгечә Әлфия апай матур, зәвыклы киенеп мине котларга килде. Бик күңелле ял иттек. Әлфия апайны бик юксынабыз, сагынабыз.
Biz devam ederiz. Эфирда yazmış тапшыруы Әлфира Магдиеваны искә алып, аның турында хатирәләр белән уртаклашабыз, бүлешәбез, елашып та алабыз, көлешәбез дә, чөнки Әлфира белән башкача мөмкин түгел иде. Ул чыннан да елатадыр иде, көлдерәдер иде. Андый кеше белән эшләү бик җиңел. Ул бит телевидение эше кадр артында, менә кадр алдындагы эш, ул бик җиңел эш. Менә мөмкинлектән чыгып әйтәсем килә. Иң зур эш кадр артында. Менә шушы кара эш күбрәк төшә режиссер һәм режиссер ярдәмчесенә җилкәсенә. Тәти булып матур чыгып утырган алып баручылар, алар инде әлбәттә аның үзенең авырлыклары бар, ләкин шушы вак эш дип әйтик инде, секундлап эшли торган, җыя торган эш, ул менә нәкъ менә Әлфирә кебек режиссерлар, режиссер ярдәмчеләр җилкәсенә төшәдер. Һәм соңгы елларда ул бит инде редактор буларак әдәби хәзинә һәм башваткыч тапшыруларын да эшләдер. Башваткыч тапшыруын алганда да менә уйлап кара, ул кроссвордларны төзү, кешеләрне табу, әйе. Кемдер килә ала, кемдер килә алмый. Әле ул съемка көнендә кемдер соңга кала. Я бөтенләй килми. Я бөтенләй килми, кеше юк. Менә ул бит бөтенесе дә аның җилкәсенә төшәдер, шушы авыр хезмәт дип әйтим. Бу кешенең шул кадәр үз эшен яратуы, мин аны һәр вакытта да очрашкач та үзенә дә әйткәнем бар, яңа башкалар да әйткән булгандыр инде. Ул йөрүмсәк энциклопедия иде. Аңа нинди темага, әдәбият темасынамы, сәнгать темасына, менә политика турында да ниндидер шәхесләр турында сорасаң, аның белмәгәне юк иде. Ул менә бу башваткыч тапшыруда эшләгән кроссвордлары анда шул кадәр тирән мәгънә, ул каян аларын тапты икән дип, без инде бу коллективта эшләүчеләр дә шакката торган идек. Ана кеше буларак та шул кадәр акыллы, тирән мәгънәле сөйләшә белә торган дипломат, ул бер кышканда кычкырмый, әмма ләкин үз фикерен һәр вакытта да җиткерә белә торган ханымнарның берсе иде. Аның үземнең якташы булуым белән горурланып яшәдем. Бер-беребез белән очрашканда нәрсә турында гына да сөйләшмидек, әмма Әлфирәнең үзебезнең тарихыбызга, үткән еллардагы бик шәхесләребезгә, аларның тормышларын өйрәнүгә битараф булмаганына сөенә идем. Һәм без аның белән әдәби хәзинә дигән тапшыру әзерләдек. Анда татар кызларының Волга өлкәсеннән алып Себергә кадәр туры чыгарганнары турында тапшыру әзерләдек. Бу тапшыруны әзерләгәндә исем китте. Шул кадәрне хәзерләнеп, Әднә театры артистлары белән дә сөйләшеп, шундый матур итеп алдан сөйләшеп куеп, шушы торыкчылар турында матур гына тапшыру килеп чыкты. Әлфирә белән соңрак та тагын тапшырулар эшләдек. Һәрбер очрашкан сайын аның үзебезнең тарихыбызга, улуг затларыбызга битараф булмавын, алар турында халыкка чыгарасы килүен күреп, сокланып, хөрмәт итеп яшәдем. Аңа шын күңелдә менә мин үз исеменнән дә рәхмәт әйтәсем килә, чөнки телевидениегә килеп эшлегенә башлаган вакытлар 2001 ел, 2-3 еллар. Ул вакытта күп әйберне белмисең бит инде яшь булгачтан. Бер вакытта да бар әле, аларның бит эшләре күп бит инде, тапшыру, эфирга чыга торган зур җаваплы тапшырулар име. Яра соңыннан бар әле башка кешедән сора дигән әйбер бер вакытта да юк. Яра хәзер булышам, менә шулай. Хәтта ки мин хәтерлим, җыр авторын табыр өчен дә җыр бит, ул бит җыр сәнгате белән, ул җырчы түгел. Җырчылар белмиләр җырларның авторларын. Әлфирә беләдер. Җырлый гали дә булгач белә торган. Ул инде менә әйтәсең икән, мәсәлән, Рим Хәсәнов көе. Ул әйтә, туктале Зәмирә, кем әйтте сиңа моны Рим Хәсәнов көе дип әйтеп. Менә шул җырчы әйтте. Юк, бу Рим Хәсәновныкы булырга тиеш түгел. Аның бит тарихы да бар, уларның тарихында белә әле. Ул ничек язылган, бу шигырь ул композиторга ничек килеп беләкән. Әйдә, мин моны белим әле. Белешә, каяндыр китабын тартып китерә. Менә күрдеңме, язылган. Менә бу Рим Хәсәновныкы түгел бу, ул шушыныкы. Яисә киресенчә, аныкы түгел, Рим Хәсәновныкы бу. Менә ул бу әйберләргә бик игътибарлы иде, авторларны бутамаска, авторларны әйтергә. Яисә инде бер каянда таба алмасак инде авторны инде. Ул аңа борчыладыр иде инде. Әллә кайсы архивларны актарып барбер эзләп табадыр иде. Ул телевизион фондны бик яхшы беләдер. Аның кебек фондны яхшы белгән кешене мин бүтән үзем, мәсәлән, мин андый кешеләр белән бүтән эшләмәдем дип әйтәсем килә. Ул менә нинди тапшыруда, нинди кешене төшергән, нәр кайда нинди интервью бар, кемнең җыры кайсы тапшыруда кулланган, уларның барысын да беләдер. Бу инде менә
телевидениедә күп еллар эшләү нәтиҗәсе һәм тагын бер кат әйтәсем килә, яратып, борчылып, тырышып эшләү нәтиҗәсе. Сөйләшүләрдән, аралашулардан чыгып, ул инде балаларга, менә беренчедән сезгә карата булган мөнәсәбәтеннән оныкларын бик яратадыр бит инде менә. Бик менә ярдәм итәргә һәрвакыт тырышадыр менә. Аларның мөнәсәбәтләре нинди иде балалар белән? Безнең әни шундый кеше инде, ул гомер буе балалар дип чапты. Гомер буе оныклары өчен барысын да эшләргә әзер иде. Миндә 2 бала, 7 яшьлек улым һәм 2 яшьлек кызым. Булат энемдә 5 яшьлек Мәрьям дигән кыз. Ул аларны бик яратты. Булатның кызын бигрәк тә, чөнки алар бергә яшәгәннәр бит инде. Минем балаларны да бик яратты, чөнки Данияр безнең беренче онык иде. Аларның инде Даниярны бик караштылар. Әти көн сайын килә торганы, әни съемкалары булгачтан инде буш вакытында килә торганы. Оныклар ничек? Алар да бик яраталар иде инде. Мәрьямнең әби белән бабайсы яныннан кайтып та китәсе килми. Ул менә хәзер дә шулай. Әти янына керәләр икән, бабай, мин әле бабай белән кашышлы уйнамадым, мин бабай белән моны эшләмәдем. Әни булганда инде, әни инде аларны кафега алып бара торганы, теләгән әйберләрен бөтен нәрсәне алай. Гел матур кием киертә иде, инде киендерә иде инде аларны. Менә Данияр да әле гает көне булганда әни безне гел теге пишмаклар пешереп чакыра торганы бит инде, һәм ул әйтеп куйды инде 7 яшьлек балаңны бит инде ул. Безгә ди гает көне булганда кем шушылай пишмаклар пешереп чакырыр инде дип әйтә торган. Чөнки әни безгә килгәндә дә ул теге пакет күчтәнәчләр алып килә торган инде, мин малай ит ярата бит инде, шуңа күрә гел аңа инде пирожкидер инде, пишмактыр инде. Шуңа күрә ул һәм миңа буларны кем алып килер инде, кем мине карар инде дип әйтә инде. Әни белән әти гел янәшәдә бит инде, гел булышалар, гел күрешә иде, гел аралаша иде инде. Зурлар инде аңлыйлар инде, әби булмаган инде. Шуңа күрә ничек дип әйтим инде, Мәрьям инде айрыша бик нык елады, бик нык борчылды инде, аның өчен яраткан әбисе иде инде ул аның өчен. Шуңа күрә бик юксынабыз. Булат, менә Булатны әйтеп алдың бит, Булатка бигрәк тә авыр дип. Менә хәзерге халәте Булатның. Шок хәлендә йөрде, менә әле генә үз халәтенә кайта бара дип әйтимме соң инде. Алар бик якын иде. Үзең аңлыйсың, малайлар барыбер әнигә якынрак, кызлар әтигә. Әни миңа дус кызым кебек иде инде. Булат барыбер дә әни белән серләрен бүлешә иде. Әни безгә ул бик якын иде. Әйтәм бит, бөтен нәрсәне белә торган иде. Атаң сөйләшүндә дә сизеләде, ул менә сиңа ничектер барыбер иптәшкә караган кебек, ничектер ахирәткә караган кебек, ничектер ул синең өчен тыныч иде. Менә Булатка инде балага, бебегә караган кебек карыйдыр иде. Ул кичкенәрәк булганга, төпчек бала булганга да шулайрак булгандыр инде ул. Әни белән әти алар минем өчен борчылмый торганнар өчен. Беләләр, мин башкарып чыга алам. Әти дә әйтә аны. Булат өчен борчылам, чөнки аңа гөр ярдәм кирәк, аңа барыбер контрольдә тотарга кирәк. Йомшаграк дип борчылам. Бездә теге гомер буе ирек булды бездә. Бездә андый контроль булмады, теге нитеп беләләр, әгәр дә Булат минем белән тыныч кына безне җибәрә торганнар иде. Яңа ел каршыларгамы, дусларгамы, бакчага баргандамы анда. Теге алар шуңа күрә 100% теге таяна алалар иде инде. Әгәр дә инде без хәзер сөйли башласак, менә шушы соңгы елларны авыруы, ул бит инде авырып китеп барды. Һәм ул авыруын менә миннән дә сорыйлар, таныш белешләр аны белгәннәр. Нишләп тикшеренмәде микән соң ул? Белмәде микән ни? Дәвалана торган шир булмады микән ни дип әйтәләр. Менә әлеге дә баягы шушы авыруы да аның бит үз-үзен аямавы, гел эштә булуы белән бәйледер. Мин шулай дип уйлыйм. Ул менә гел эштә иде, ул авыртса да эт шикелле чаба торган иде.
шуннан эш беткәчтен ул авыр итергән инде. Эш вакытында онтылып тора да инде. 24 сәгать ул шаба да, мин әйтәм, алай итеп шапма, авыртасың дип әйтә торган идем. Әгәр дә вакытында ул больницага барган булса, табибларга күренгән булса, бу хәл булмаган булыр иде. Ул аны давление дип уйлаган, аның югары давлениесе иде. Менә кызганычка каршы вакытында ярдәм күрсәтмәгәнгә күрә менә шулай килеп чыкты. Даваланмаганга күрә, вакытында. Ул туйгандыр инде Замира, чөнки аның авырулары күп иде. Менә теге эш белән шабып, менә ансын әйтә башладым бит, менә шабып йөридер дип әйттең, бит менә эш белән шабадыр. Менә әйтәсең син эшли дә ялга туктагач, аның ширләре килеп чыгадыр, авырый башлыйдыр, шулаймы? Шулай дип әйтәсең. Огонек язганда манда, фильм төшергәндә 24 сәгать эшли иде, эт шикелле шаба иде. Ул сәламәтлеген ничек дип әйтим, икенче планга куя торган иде. Кем белә, бәлкем менә беренче планга куйган булса, шушы хәл килеп тә чыкмаган булыр иде. Бу авырту булгандыр бит инде ул, менә ул сызлап та торгандыр бит инде. Андый аның авыртулары менә больницага ятыр алдыннан гына булды. Аңа кадәр андый авыртулар булмады анда. Сизелмәде ул аны. Ул аны бәлкем сиздермәгәндер дә, үзендә күрсәтми иде ул аны. Без орышмасын дип әйтә торган булган икән, борчылмасыннар дип әйткәндер инде. Чөнки гел эштә иде. Менә ул кеше борчылмыйм дигән әйбер, анда бик менә күренәдер. Юк, борчылмагыз. Юк, менә әйбәт тимәгез, нормаль әйбәт. Ул менә үзенә теге артык игътибар җәлеп итмәскә тырышадыр. Ул әйбер бар иде анда. Мен хәтерлим. Димәк, ул аны сызланып та йөргәндер, ул аны сиздермәгән генәдер. Сиздермәгәндер, ул аны уйламаган да шулай икән. Узгынчы булды дип. Больницада ятканда да кызым мин үлермен микән дип шундый сораулар бирә иде. Мин ул вакытта башыма да китерми идем теге. Юга ни син ала берсә исән чыгасың, барысы да яхшы булачак дип әйтә торган идем. Сер булмаса нинди диагноз иде аның? Панкреонекроз ул аның. Острый панкреатитның бер төре. Без менә больницага килгәндә дә аның янында ул шундый ук матур, шибәр иде. Мин берничек тә менә әни китеп барыр кебек түгел идем. Менә ул нәрсәдән башланып китте ул менә шушы менә ул бит инде табибларга мөрәҗәгать итү этабы ул нәрсәдән башланып китте? Ул бит инде димәк ниндер бер шигенә килеп җиткәч баргандыр. Кайчан башланды бу хәл? Апрельдә суыклар булды бит. Ул авылга кайтып китте. Отпуск алган иде. Ул миңа аның турында әйтмәде. Булатаны кайтарып куйган булган. Һәм ул анда суыклар булуына карамастан җир казып, әйберләр утыртып, бөтен эшләрен эшләп, әле анда ул вакытта ураза иде, ураза тотып, бөтен эшләрен эшләгән һәм шул вакытта аның авырта башлаган. Авырта башлаган. Ашказан тирәсе авырткан белән. Әйе, авырта башлаган һәм шул вакыттан ул табибларга бармаган, медсестрага менеп обезболивающий алып инде авырту басылсын өчен. Аңа әйткәннәр бар дип, бөтен кеше әйткән, туганнар да, ул бармаган. Шуннан аны Булат алып килде. Ул миңа шылтыратты, кызым скорый чакыр дип, мин тиз генә шауып барып. Бу кайсы вакытта була инде? Апрельдәме? Апрельдә була, скорый чакыртып, әни белән больницага кердек. Һәм әни белән бергә яттык инде ул көнне больницага. Ул менә скорый чакырылык булгач бит инде ул бик каты авырткан димәк. Бик каты авырткан иде ул миңа. Кызым, мин үләм. Чакыр скорый диде дә, мин яшен тизлеге белән аның янына килеп җиттем. Скорыйны чакырган инде. Скорый алып китте. Бу өйдә әтиең белән өйдә? Юк, өйдә үзе генә юланда. Без аннары Булат белән тиз генә аны килеп җиттек. Скорый керде, тикшерде һәм ул шунда әйтә, ни ди? Сез ди миңа ди обезболивающий ясагыз да китегез ди. Мин сезнең белән бармыйм ди. Алла бирсә, май бәйрәмнәре узгач, үзем киләм. Үзем киләм дип әйтте ул аларга. Без Булат белән әни нишлисең, әйдә барабыз, тикшеренәбез, күренергә кирәк. Алай ярамый, ул әйтә давление ди. Әйтәм, әни давление түгел, булай булмый ул давление дип мәҗбүриләп аны алып киттек. Табиблар тикшергәч, шул диагноз куйдылар инде. Шул яткырабыз дип әйттеләр.
Табиблар бик каты аны карадылар. 2 ай буена. 2 ай бит инде ул бит узак бит инде, демәк аның җитди диагноз куелган инде. Җитди диагноз куелган. 14 майда инде аны реанимацияга күчерделәр. Анда врачлар менә консилиум белән аны карадылар. Алар әйтәләр, менә хәзер яхшы дип әйтәләр, берничә көн үзе анда начарланырга мөмкин хәле. Шул көненә карап инде аның төрлечә вакыт булды. Стабиль түгел. Шуңа күрә врачлар да безгә бернинди прогноз әйтмәделәр. Алар үзләре дә белмиләр ничек буласын. Ани күчерделәр инде аны реанимацияга. Реанимацияга, чөнки палатада аны калдырып булмый инде. Медикаментларны бөтенсен кую өчен реанимация кирәк. Операция ясадылар тагын. 2 тапкыр аңа чистартып тордылар. Анда үлек җиналгач чистарталар инде. Безне Фәрида апа белән, әнинең сеңлесе белән аңа бик зур рәхмәт. Шушы 2 ай эчендә әнине карадык инде. Менә шушы больницада ятканда да Әлфирә, менә ситәсе шундый матур бул үзгәрмәде дисең бит инде. Кәефе ничек? Сөйләшә ала идеме? Баштарак ул сөйләшә иде, менә палатадан тикшеренергә барырга кирәк булгач та, аны каталкада алып барабыз бит инде. Анда медсестралар аны яшел плед белән каплаганнар иде, туңмасын дип инде. Ул әйтә, уберите, это не мой цвет дип, ул пледны алдырттырды ул. Ул шунда да матурлыкка омтыла, шунда да үз төсен, үз эстетикасын яклый торган. Менә Әлфирә инде бу, шун Әлфирә. Врачлар кергәндә дә ул теге ятасың бит инде, пижамадан, хлопоктан. Юк, матур киеменне киер дип ул миңа матур киемен сорый торган. Врачлар кергәндә теге матур булсын дип инде киер дип әйтә торган. Четверг көнне мин аның янына килдем, мине кертмәделәр. Нәрсә дип әйттеләр? Әйттеләр, көтеп торыгыз диделәр. Мин аннары кердем, врач әйтте, аның ди 9 минутлык клиник үлем булды ди. Без аннан чыгардык ди. Уза аласыз диде инде. Без әле менә шушында да бу 9 минут бик күп бит инде ул. Әлбәттә. Барыбер исән калыр, димәк, Ходай аны калдырырга тиеш дип уйладык инде. Ул менә җомга көнне мин аның янына җомга көнне мин аңа иртән кердем. Аннары апа керде. Аннары безгә рөхсәт иттеләр 4-тә кергә. Башта тик керде. Ясин укыды. Аннары мин кердем. Шул көнне кич шалтыраттылар, ул китеп барды. Бу хәбәр таралгач, ул менә чыннан да аяз көне яшен сукты дигән әйберне иштәсең бит инде, шундый сүз бар бит инде бит. Чыннан да аяз көне яшен сукты дигән әйбер, ул менә шушылай була икән. Миңа шылтырата башладылар, без авылда идек ул вакытта. Мин әйтәм, нәрсә булган? Мин бит инде соңгы тапкыр без ифтар ашында күрешкән идек. Гадәттәгечә матур итеп киенгән, гел елмаеп кына тора, шундый җыр сүзләр белән сөйләшә. Әле миндә ничек булган? Мин уйлыйм, бер фаҗига булгандыр дип уйлыйм, авырып киткәндер дип һеч кенә дә уйламыйм әле. Мин гел әйтә торганым, әни син мин әйтәм, гел шушындый ук шибәр, матур калырсың дип теге эшләпәләре белән гел бит инде күз алдына килә. 100 яшькә кадәр яшә инде берүк дип әйтә торганым, ул миңа әйтә торган. Юк, 100 яшькә кадәр мин яшәмим. Минем матур шибәр булып каласым килә. Минем бит инде ул 100 яшьтә подружкаларым да булмый дип әйтә торган инде шаярып кына. Теге ул безгә гел шундый матур, шундый шибәр булып калыр кебек сыман иде инде. Нәрсә әйтә алам? Сиңа да гүзәл һәм инде шушы тапшыруны карап утырган Әлфирәне якын иткән һәм шушы югалтуны авыр кичерүче тамашачыларыбыз бардыр. Аллаһ Тәгалә сабырлык бирсен сезгә. Әлбәттә, югалткан кешегә авыр, җирдә калган кешегә.
Ләкин менә күз алдына китер, имтихан биреп чыккач, ничек безгә рәхәт булып китә. Котылдым дисең бит, бит. Һәм җирдә яшәү ул кеше өчен имтихан. Ул менә шушы имтиханны үтеп, хәзер инде бер рәхәтлек кичерәдер дип ышанасы килә, шулай булсын иде. Амин. Менә төшеңә керәме ул синең? Әйе, керәм. Төштә кергәндә дә менә соңгы тапкыр ул миңа керде. 40-ын уздырыр алдыннан керде ул миңа. Теге барыбер бер шылганнарны күрәдер инде. Әлбәттә инде, җылганыңны да күрә, сагынганыңны да күрә. Керде дә ул миңа, ни ди? Кызым ди, әйтә телевидениягә барып кайтыйк дип, без аның белән җәяү йөри торган идек. Без Яңа Савин районында торайык, 39-нчы кварталда. Җәяү без аның белән телевидениягә киттек һәм мин аңа сөйлим инде үземнең хис-тойгыларымны, кичерешләремне. Ул миңа соңыннан әйтә, кызым ди, миңа бик авыр булды ди. Бик авыртты ди, мин ди түзә алмадым ди. Шул һәм мин йоклап ятам бит инде. Мине уятып җибәрделәр, һәм мин уянып киттем. Дөрестән дә аңа бик авыр булды. Авыртты инде, бөтен җир авыртты. Шуңа күрә ди мин түзә алмадым дип әйтте инде. Ачуланма инде дигән кебек әйме? Ачуланма инде, түзә алмадым дигән кебек. Шулай ул фанилыкның үз кануннары, нишлисең, безгә буйсынырга, кабул итәргә генә кала. Урыны җмакта булсын, рухы шат булсын. Һәм кемнән генә сорама, Әлфирә турында бөтен кеше җылы итеп искә ала. Белмим инде нәрсә әйтергә микән дип тормаячак беркем дә. Аның турында сөйләргә кем иде соң ул дип әйтерлек түгел. Әйе, шулай. Шуңа күрә безгә инде Ходай кушканнарга буйсынырга гына кала. Сезгә сабырлык, матур итеп яшәргә киләчәктә һәм әниегезнең рухын шатландырып яшәрлек булсын. Борчырлык булмасын, иншалла. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт сезгә. Саклагыз бер-берегезне. Аннары үкенерлек булмасын. Соңга калырлык булмасын. Үз-үзегезне карагыз, вакытында табибларга барыгыз. Бер-берегезгә җылы сүзегезне, яхшы мөнәсәбәтегезне кызганмагыз. Гафу итегез, үкенерлек булмасын, соңыннан диярлек булмасын. Үлем үкенечсез булмый диләр, нишлисең бит? Ләкин шулай да кулдан килгән кадәр, мөмкин кадәр без өстебездә булган җаваплылыкны үтәргә тиешбездер дип уйлыйм. Исән сау булыйк, тагын бер атнадан очрашырбыз иншалла.